إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барша мақтау хәмид сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле ниғмәтләре белән безне шатландырып, сөендереп торган, шушы галәмнәрнең хуҗасы, тәрбиячесе, ризыкландыручысы булган хак Аллаһы Тәгаләгә барша мақтау хәмид сәнәләр, шөкер мақтауларыбыз барып ирешсә иде. Һәм шулай ук түребездән чыккан салават шәрифләр дә безгә рәхмәт өчен, безгә үрнәк буларак җибәрелгән сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән шушы атнаның иң хәерле җомга көнендә Аллаһы Тәгаләне зикр итәргә, Аллаһка гыйбадәт кылырга дип җыелдык. Һәм әле тагын да икенче шатлыгыбыз, Аллаһы Тәгалә тагын безгә гомер бүләк итеп, янәдән Рамазан аен каршы алдык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы айга ирешсә, үзенең дус иптәшләрен, ягъни сахабаларны сөендерә иде. Менә ди мүбәрәк, хәерле ай җитте дип, шушы айда ди җәннәт әһелләренең гамәлләрен кылыгыз һәм җәһәннәм әһелләренең гамәлләреннән тыелыгыз дип изгелеккә өндәйде һәм шатландыра, сөендерә иде. Шуңа күрә җәмәгать Рамазан айы җитү белән без дә аны сөенеп, ниндидер зур кунак килгән кебек каршы алырга бурычлыбыз. Менә безгә дә берәр яраткан дустыбыз, туганыбыз шалтырата икән, икенче атнага сезгә килеп китәбез әле, яки берничә көннән, әгәр дә чынлап та ул кунак, ул кеше безгә кадерле икән, бик ихтирамга лаеклы кеше икән, без аны шушы өйдәге мәшәкатьләрне җыештыру булсынмы, өстәл әзерләү булсынмы, нинди генә авыр булмасын, нинди генә мәшәкатьле булмасын, без бәрбер сөенә әзерләнәбез. Шулай бит, чөнки ул шундый олы, хөрмәтле кунак. Әгәр дә инде бик яратып бетермәгән, әгәр дә инде әзрәк кенә хәйләле, мәкерле кеше булса, без аны инде бик кунак итәсе килми, шулай бит. Әйдә бер чәй эчсәк җитсә, ярый инде моңа дип, өстәлне дә бик әзерләп тормыйбыз, шулай бит. Бер пирог алып куябыз да, шуның белән шул. Шулай бит. Әмма җәмәгать Рамазан айы җитүгә без теге киенеп каршы алырга тиеш түгел. Тагы ач торасы була бит. Тагын төннәрен, кичләрен мәчеттә үткәрәсе була инде. Тирис чыгарып булмый инде соңга калай, хайваннарны соңрак карыйсы була инде. Мәшәкать инде бу, нинди проблема безгә дип, әгәр дә шушынды уй теләк туа икән, шулай бит, Рамазан айы ниндидер мәшәкать, ниндидер авырлык, шулай бит, телесериалны карап булмый. Менә Акбарс белән дә Салават Юлаев уйнарга тиеш, самый тарайх вакытына күрә килә, каян килде бу вакытка Рамазан дип. Шундый дөньяви берәрнең мәшәкать белән без борчылып, шулай бит, дөньяви вакытлыча нәрсәне, Рамазанны кадерләмичә, киенеп каршылабыз икән шушы айны, шушыны уй теләк туа икән күңелдә җәмәгать, безнең күңелебездә, иманыбызда бик каты авыру шир бар. Чөнки иман әһле чынлап торып Аллаһка ышанган икән, инанган икән Аллаһ белән очрашуга,
ул шушы Рамазан айын көтіп сағынып алырға тиеш. Ул ішін келерге тиеш. Әгәр дә отпуск алып була икән, отпуск алырга, әгәр дә ішін киметеп була икән, ішін ничектер киметергә, шушы айны багышларга изгелектә, хәерлектә, гыйбадәттә. Чөнки җәмәгать булды менә арада кардәшләребез дә кемдер план кырганы Рамазан айында гомрәгә барам дип, Рамазан айында отпускыга чыгам, шушы Рамазанымны изгелеккә, игелеккә багышлыйм дип, әмма бу айга ирешә алмадылар. Бар иде менә үземнең танышлар арасында да шушы гомрәгә җыенучылар шалтыраталар, хәзрәт ул бара алмый, ул Аллаһ хузурына күчте, йөрәге туктаган дип, кемдер әйткәндә бик каты ширләп китте һәм шушы шире белән Аллаһ хузурына күчте. Шуңа күрә җәмәгать тормыш ул без теләгәнчә генә бармый. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә безгә шушы айны бирде икән, икенче Рамазанга керәбезме, бер Аллаһ белә. Шуңа күрә киресенчә бу айды ул шушы Рамазан айы менә изгелек чәчә торган айларның берсе. Менә бит инде фермерлар, бакчачылар беләләр, әгәр дә яз көнен шушы басу кырларны, бакчаны эшкәртеп, орлыкларын чәчеп калдырмыйлар икән, алар көз көне уңыш җыя алмый. Шулай бит, аларның керем булмаячак. Һәм без дә шушы Рамазан айында изгелек орлыкларын чәчеп калдырмыйбыз икән, кыямәт көнендә без нәрсә? Уңышсызлыкта булабыз. Без хәсрәттә булачакбыз. Шуңа күрә дә бу айга ирештек икән, иң беренче шушы өстебездә булган фарызны үтәргә кирәк җәмәгать. Менә кеше бит инде безнең кеше белән муамәлә, мөнәсәбәт бар. Һәм Аллаһы Тәгалә белән мөнәсәбәт, муамәлә бар. Менә кеше ялгыша, мин бит кешеләргә начарлык кылмыйм ди. Мин урламыйм да ди, кеше эшенә дә кермим, гайбәт тә сөйләргә тырышмыйм ди, урламыйм да мин ди. Менә үземнең эшем бар ди, хәләл кәсеп белән шөгыльләнәм ди. Минем все в порядке. Шуңа күрә миңа ди, теге кеше белән муамәлә әйбәт булгач, миңа ураза тоту да кирәк түгел, миңа мәчеткә йөрү дә кирәк түгел. Җәмәгать буталабыз. Кеше белән муамәлә ул аерым, Аллаһ белән муамәлә синең арада ул аерым. Син молодец, әгәр дә шулай кеше эшенә кермисең икән, кешенең намусын пычратмыйсың икән, хәләл кәсеп белән шөгыльләнәсең, монсы әлхәмдүлилләh шөкер бик әйбәт. Әмма бит әле бар Аллаһ белән ике ара. Аллаһ белән ике арада шулай ук кеше белән түзек булган шикелле синең түзек булырга тиеш. Әти-әни каршында булган бурыч кебек, безнең Аллаһ каршында да бурыч бар. Күршеләр белән безнең арабызда бурыч булган кебек, безнең Аллаһ каршында да бурычыбыз бар. Балаларыбыз каршында булган хакларыбыз булган кебек, безнең Аллаһ белән икебез арабызда да хакларыбыз бар җәмәгать. Менә аны бутарга ярамый. Әти-әни без каршында бурычларны бик яхшы беләбез. Шулай бит тырышабыз аларны карарга, сүзен тыңларга, аларга булышырга. Шулай ук безгә әти-әни биргән, шулай ук безгә балалар биргән, шулай ук ризык биргән Раббыбыз каршында да бик олуг бурычларыбыз бар. Шул олуг бурычның берсе менә шушы Рамазан айында Аллаһ каршында безнең сәламәт икәнбез, ураза тоталабыз икән. Шулай бит, эш тибанда мин ашамыйча эчмичә тора алмыйм дип, ул гызыр түгел. Шулай бит уразаны калдырырга ярамый. Кайбер яшьләргә әйтәсең дә, яшьтәшләргә дигән яшьрәк, яра олы кешенең гызыры булырга мөмкин. Шынлап торып, безнең динебездә олы кеше икән, ашамыйча эчмичә тора алмый, хәлсезләнә икән, гызыры бар, ул ураза тотмыйча фидия түләләр. Яшь кешеләр инде, кайбер атта яшь кешеләргә әйтәсең дә, ураза тотасыңмы? Юк, мин ашамыйча тора алмыйм. Мин ашамыйча беребез дә тора алмый җәмәгать. Но без бит нәфесне җиңеп, ихтияр көчен кулга тотып, шулай бит үз-үзебезнең шушы мин дигән нәфесне җиңеп, без шушы ураза айында уразага керергә фарызбыз, бурыч. Фәмән шәһидә минкум шәһра фәльясумһ. Кемдә кем шушы айга иреште икән, сәламәт тәндә икән, үз йортында икән, сәфәрдә түгел, фәльясумһ, Аллаһ Тәгалә ураза тотты. Чөнки ул ураза тоту сезгә дә фарыз ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Бунял ислам ала хамс". Ислам дине 5 нигезгә нигезләнә ди.
То есть, кеше үзен мусульманга саный икән, мин мусульман, мин иман әһле. Ул ди шушы 5 нигезне үтәргә тиеш ди. Шуның берсе ди, Рамазан ае җиткәч фарыз уразасын тоту ди. Шуңа күрә җәмәгать гызырсыз, сәбәпсез, әгәр дә сәфәрдә түгел икән, авырту түгел икән без, олы яшьтә, олы яшь сәбәпле хәлсезләнеп ураза тотмаслык хәлдә икән, менә шушы гызырлар бездә юк икән, безгә ураза тоту фарыз җәмәгать. Алхамдулилlah, сәламәтлек бар икән, сәфәрдә түгел икән, без ураза тотмыйбыз икән, бер сәбәпсез, просто менә ашыйсы килә дип анда ялкаулык сәбәпле, эш сәбәпле җәмәгать, біз бик зур гынахлы булабыз. Бик зур гынахлы булабыз. Рамазан айыннан соң нинди генә уразалар тотсак та, шушы Рамазан айында калдырган уразаның фазиләтен, өстенлеген, әҗерен куып тота алмыйбыз. Шуңа күрә менә бу айда җәмәгать безгә тырышырга кирәк, менә шушы уразаны сакларга. Һәм җәмәгать, менә монысын инде беренче өлешен аңладык, икенче өлеше җәмәгать аңларга кирәк, аны күпме генә сөйләсәң дә мишәйтми, ураза, ас-сиям, аның мәгънәсе әл-имсак, тыелу. Әйе, беләбез, тыелу ашау-эчүдән, җинси мөнәсәбәткә керүдән, менә бу төп тыелу икәнен беләбез. Әмма әле бар икенче тыелу җәмәгать, без аңа бик салкын карыйбыз. Ул да булса уразабызга бик каты зыян сала торган бер әгъза бар. Шулай бит, иң каты менә уразабызны боза, уразабызга кимчелек китерә, ул да булса тел. Менә ашказаны мискин тилмирайны, бугырды шулай бит. Тән әгъзасы хәлсезләнә, тота. Әмма менә бу кичкенә генә сөяксез, кичкенә генә әгъза, шулай бит, шуның хәтлек зыян китерә безнең уразага. Әйе. Шуның хәтлек изян ясый безнең уразабызга. Нишли ураза, мин уразада ди. Әйе. Китә күршесен сөйлә, моның уты янмады, менә монысы әле тегел әйтмәде, шулай бит. Кибеткә керде дә бөтен авылның ләшетен сатып чыга, шулай мин уразада ди үзем. Җәмәгать, әгәр дә менә бу әгъза тыелмый икән, әл-имсак, тыелу, безнең шушы уразабыз ураза түгел, диетага гына әйләнеп кайта. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә безнең ач торуыбыз кирәкми, Аллаһ Тәгалә шушы айда безне тили, гынахлардан тыелып, бигрәк тә телебезне тыеп, гайбәттән, ялганнан, талашудан, кешелешенә керүдән, кешене рәнҗетүдән, сүгенүдән. Менә шул вакытта гына без хакыйкый дөрес ураза тоткан булабыз. Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Мен лам яда каули зури вал амалу биһи фалайса лиллаһи хаҗатун фи ан яда таамаху ва шарабаху." Әгәр дә кеше ди нашар сүзләрне сөйләүдән, нашар сүз, каули зур, сүгенү дә керә моңа, талашу да керә моңа, бәхәсләшү дә, буш сүз сөйләүдә, мәгънәсез мәзәк сөйләүдә, бөтен менә тел белән бәйле, бөтен каули зур ва амалы биһи, һәм нашар гынаһлы гамәлләр. Бөтенесе керә. Аядыр анда караклык белән шөгыльләнү булсынмы, кемгәдер суып китү булсынмы, нашар яраман теге хәмерле җирләргә бару булсынмы, любой. Күз белән анда хатыннарны күзләү булсынмы, колак белән әллә мәгънәсез буш җырлар тыңлау булсынмы анда, әллә буш мәгънәсез теге мәзәкләр тыңлау булсынмы, бөтен менә шушы нашар нәрсәне тыңлау, карау, ишетү, күзәтеп бару, бөтенесе шушыңа керә. Аллаһ Тәгаләгә ди, моның ди ашау-эчүдән тыелу кирәк түгел ди. Әгәр дә ул ди бузык сүзләрне, нашар гамәлләрне калдырмый икән ди, Аллаһ Тәгаләгә ди, аның ашавын, эчүен калдыру кирәк түгел ди җәмәгать. Аллаһ Тәгаләгә кирәк безнең шушы айга ирешеп, безнең тақвалыкка ирешү.
Уразаның мақсаты җәмәгать тақвалану. Ләалләкум таттақун де Аллаһ Тәгалә Бақара сүрәсендә. Я айюхаллазина аману, иман китерүчеләр ди, безгә мөрәҗәгать итә. Менә шушында безгә мәчеткә килүчеләргә, Аллаһка ышанучыларга, иман китерүчеләр ди. Кутиба алейкумус сиям ди, сезгә ураза тоту фарыз кылынды ди. Сезгә хәтлек яшәгән кавымнарга да фарыз булган кебек ди, шушы айда ураза тоту сезгә дә фарыз кылынды ди. Һәм нәрсә ди? Ләалләкум таттақун, бәлки сез тақваланырсыз. Тақвалыкка ирешерсез ди. Тақвалык инде ул нәрсә җәмәгать? Аллаһ Тәгаләнең әҗр савабын өмет итеп, игелекле, хәерле, изге, яхшы гамәлләр кылу һәм Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып, гунахлардан тыелу. Ләалләкум таттақун. Уразага кирип кеше тақвалана башлый икән, изгелекләрен арттыра, гунахларын киметә икән, димәк, уразаның мақсаты үтәлгән була. Әгәр дә шушы айга ирешеп бер нинди үзгәрештә юк икән, ничек бар, шундый гадәти көн итеп үтә икән, һаман телевизорда теге давай поженимся, юк бар теләсә инде гайбәттер ни карап утыра икән, мәгънәсез кинолар карап утыра, дусты шалтыраттан да Мәскәүдән алып инде авылга хатлык бөтен кешенең ләшетен сатып чыга икән, шулай бит. Бу ураза тоту түгел җәмәгать. Уразага кирдең, әле сахабалар нишләре уразага кирсә, максималь кеше белән аралашуны киметәләр. Эшен генә эшлиләр дә, кәсепләрен килиләр. Ни өчен ди? Чөнки без уразабызны саклыйбыз ди. Чынлап та җәмәгать, менә дустым белән, кеше белән сөйләшәсең, сиңа гайбәт сөйләмим, кеше турында сөйләшмим, берне кирәкмәгән политика, сәясәткә тыгылмыйм, уразамны саклыйм дип, берәр дус очрашып, берәр нәрсә генә әйтеп китә дә, китәсең шуннан соң кирип, шулай бит. Тегене күрдеңме әле, теге нишләгән, ишеттеңме әле, теге баласы нишләгән, белдеңме әле, ишеттеңме, китә шуннан. Шулай бит. Бигрәк авыл җирендә инде, шулай бит. Вот, шуңа күрә җәмәгать менә контактны киметсәк, шушы ураза шулай эш буенча гына сөйләшеп, буш вакытта Коръән белән, зикр, тәсбихтә, хәерле шушы гыйльми китаплар укуда үткәрәбез икән, чөнки бит әле беләбез, әле аерым ул турыда да дәресләр булыр тарафларыннан, уразабыз саваплана, камилләнә кайчан, әгәр дә шушы ураза вакытында күбрәк зикр итсәк. Шулай бит. Менә сөйлисең килә икән шушы гайбәт, кеше турында, башка төрле нәрсәләр, шушы алыштыр син зикр белән. Субханаллах дигән, әлхәмдүлилләх дигән, ва ла илаха илляллах, валлаһу акбар дигән. Даже бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә кайсы ураза тотучының уразасы саваплырак дип сорау биргәч сахабалар, кем шушы ураза вакытында күбрәк Аллаһ Тәгаләне зикр итә икән ди, шул кешенең уразасы саваплырак ди. Сөйлисең килде, берәр гайбәт, шулай бит, субханаллах, әлхәмдүлилләх, ва ла илаха илляллах, валлаһу акбар дип әйт. Килде, берәр дустың, танышың, берәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә сиңа бит инде нахак бәла ягып килсәләр, сиңа үзеңнең честь, намусны сакларга ярый гына түгел, кирәк. Безнең дин буенча сиңа берәрсе нахак бәла әйтте икән, син моны эшләмәде икән, син хакың бар якларга, акланырга дигәнне, шулай мин эшләмәдем, чөнки минем дәлилләр шундый. Әмма ураза вакытында түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр дә ураза вакытында берәр кеше синең белән бәхәсләшергә килде икән, синең белән талашырга теләп, синең белән сүз көрәштерергә теләп, син нәрсә ди? Син әйтте, мин уразада дип. Кирмә ди. Ураза бердән-бер кайчан син даже имеешь право нишләргә, шушы бәхәсне туктатырга, даже син прав булсаң да, сине нәрсәләр гаепләсә дә, син уразада талашырга, бәхәсләшергә тиеш түгел. Инни саим. Мин уразада дип туктатырга тиешлесең. Чөнки аннары инде бәхәс артыннан сүз, аннары китә сүгенү, аннары китә сугышка да китергә мөмкин. Шуңа күрә уразаны бозмас өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Бәхәсне дә калдырыгыз диде. Шуңа күрә җәмәгать, менә шушы Рамазан аена ирештек икән, уразабызны инде хуш килдең Рамазан айы дип, хуш килдең Рамазан дип каршы алып, сөенеп,
сөендіріп, изгілікті өткеруге насип ейлесе иде, тілләребізні сақласақ идек. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, мына дей, шул кішіге дей, жәннәтні гарантия алайым дей. Жәннәтлі буласыз деп айтам дей, 100% гарантия берем дей. Әмма сізді гарантия беруге тиешсіз дей, әгәр дә ике ағзаны дей сақлайсыз екен дей, ике ағза. Мин шушы ике ағзаны гынахтан сақлайым, шушы ике ағза белән гынах кылмыйм дип, сез дә 100% гарантия бирәсез икән, мин сезгә җәннәтне гарантия алайым ди. Нәрсә ди? Берсе ди ике ияк арасында булган ди, тел ди. Һәм икенчесе ди ике аяк арасында булган җинси ағза ди. Чөнки бүген дә караса, зинадыр, хыянаттыр, гражданский брактыр, шулай бит. Алла сакласын. Һәм тел. Гайбәттер, кешенең намусын пычрату, билер-билмәс хәбәр тарату, аннары ахырдан ашыктан ул ялган булып чыккан, шулай бит. Иң күп гынах тел. Чөнки телевизордан да сөйлиләр, телефондан да сөйлиләр. Әле бит нәрсәне блокировать итәләр, бәлки безгә әзрәк гынах кылсыннар әле булай дип, шулай бит. Бер яктан инде теге авыр бит нәрсәне булай. Ну икенче яктан кешегә гынах ишекләре кими башлады бит, шулай бит. Чөнки күпме шушы нәрсәләр аша күпме гынах кылынды, күпме гаиләләр таркалды, күпме балалар бузылды, күпме диверсиялар эшләнелде, шулай бит. Шуңа күрә бәлки бу уйлап карасаң теге безнең өчен хәерле дәдер. Чөнки Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә дә әйтә, сез начар дип уйлаган әйбер артында яхшылык ята ди. Сез яхшы дип уйлаган нәрсә артында бик каты сезгә зыян ята ди. Шуңа күрә җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә үзе күрсәтеп тора, шушы нәрсәләр аша бик каты гынахлар кыйлынды, теге файдамы, зыянлымы күпме дәрәҗәдә бер Аллаһ белә инде. Шуңа күрә менә бу айны хакыйкый ураза тутучылардан булсак иде, диета тутучылар гына түгел, теге ябыгучылар гына, шулай бит. Кайбер кеше бит уразаны тута, әзрәк ябыгыйм әле, шлаклардан чистарыйм дип. Безнең шушы уразабыз хакыйкый ураза булса иде. Гынахлардан тыелып, бигрәк тә телләребезне тыеп, телебезне дә ураза тоттырга насип әйләсәң. Шуңа күрә күбрәк җәмәгать уразаны тоттырык телебезгә ашказанына гына түгел. Ашказаны ничек тилмерә, телебезне дә максимально сөйләшмичә, максимально шаярмыйча, максимально буш нәрсә сөйләмичә, сәясәткә кермичә, без аны бәрәбер үзгәртә алмыйбыз, шулай бит. Телебезне дә ураза тоттыр. Менә бу ай, бу Рамазан ае тел уразасы булсын. Чөнки إن كوب جناح قلنا شوشت تلبس بلان أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فإنه هو الغفور الرحيم